Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah, ve ala alihi ve sahbihi ecma'in, amma ba'd. Alamlarına yoktan bar etip, şuşa alamlarga her daim özünün rahmetin, nimetin bizlerge birip duruşu, bu dünyanın hem ahiretinin hocası, kıyamet gününün birden bir patşası, Rabbimiz Allah subhanahu wa ta'ala'ga barcha maqtav ve hamdlerimiz bulsun. Hem şulay uq şuşa dünyaga rahmet etip jiberilgen Peygamberlerin ve hamda kişilerinin en yaxşısı Peygamberimiz Muhammed ibn Abdillah sallallahu aleyhi ve sellemge көңіл түріне шыққан салават шәрифләребез булсын. Һәм Рәсүлебез саллаллаху алейхи ва сәлләмнән шушы динне безгә җиткерүче сахабәләргә, табигыйннарга, табигыйннарга, зур имамнарыбызга, галимнәребезгә Аллаһ субханаһу ва тааляның рәхмәте ва хәмдә гафулары булсын. Җәмәгать әйтеп китәсем килә, туры юл, хакыйкать юлы ул фақат Коръән һәм сөннәт белән яшәүдә генә була ала. Чөнки Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Ва анна һада сирати мустақиман фаттаби'уһ, ва ла таттаби'ус субула, фатафарраqa бикум ан сабилih." Менә бу минем туры юлым, аның буенча барыгыз. Башка юллар белән бармагыз, чөнки алар сезне аннан адаштырырлар ди. Әгәр дә ихтибар итеп карасак, Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Бу минем туры юлым" ди. Ягъни туры юл ул берлек сонда килгән. Ягъни ул берәү генә. Шунлыктан галимнәр әйтәләр, хаклык, хак юл, туры юл ул бер генә. Ул икәү дә була алмый, өчәү дә була алмый. Һәм нинди юл ул дип сорасалар, ул фақат Коръән һәм сөннәт белән яшәүдә генә була ала. Әгәр дә кеше шушы тормышын Коръән һәм сөннәт белән генә яши икән, бу кеше менә туры юлда була. Һәм шушы аятта шулай ук Аллаһ Субханаһу ва тааля әйтә: "Ва ла таттаби'ус субула." Субула дигән сүз, ягъни ул башка юллар белән бармагыз. Карап карасак, ул күплек сонда килгән. Ягъни галимнәр аңлаталар, әмма адашулар, ялгышлар, күп төрледән төрле юллар. Алар туры юл берлек сонда килгән булса, аның капма каршысы адаштыручы юллар алар бик күп, төрледән төрле. Нинди генә башка шушы туры юлдан аерылып тора торган төрледән төрле юллар булып торалар. Шунлыктан без шулай ук Әл-Хәмд сүрәсен укыганда, һәр вакыт намазда Фатиха сүрәсен без һәр вакыт дуа кылабыз: "Иһдинас сиратал мустақим" дип. Раббым, безне туры юл белән алып бар дип, бу Коръәндә килә торган беренче дуа булып тора. Без һәр вакытта Аллаһтан шушы дуаны намаз укыган сайын сорыйбыз. Һәм без сорыйбыз: "Аллаһ, безне шушы туры юл белән алып бар, үзеңнең туры юлың белән" дип. Әмма кызганыч, хәзерге вакытта үзләрен без мусульман диюче кешеләр ислам бәйрәмнәренә караганда күбрәк диннән ерак булган, дингә капма каршы килгән, ширк белән, гөнаһлар белән бәйле бәйрәмнәрне үткәрәләр. Хәтта шуларга шул бәйрәмнәрне ислам бәйрәмнәреннән, гаидләрдән, җомгалардан өстенрәк тә куялар. Бу нинди бәйрәмнәр соң? Һәрберебезгә билгеле, берничә көннән җитә торган Яңа ел бәйрәмнәре. Шушы бәйрәмнәрдә балаларга бүләк бирүләр, балаларны шушы бәйрәмгә бәйрәм хисен сала торган тәрбия бирүләр. Һәм карап карасак, гаит бәйрәмнәре шуның кадәр күңелсез үтә, шуның кадәр бәйрәм хисе тоелмый, бер нинди бүләкләр дә бирү кызганычка каршы юк. Әмма Яңа ел җитү белән инде бар нәрсәне калдырып, акча булмаса әҗәтләргә алып, шушы бәйрәмне үткәреп, шуның буенча яшәү кызганычка каршы хәзер бик күп таралды. Әмма кемнәрдер әйтер: "Нәрсәсе начар соң бу бәйрәмне үткәрү" дип. Нинди аның начар яклары бар?
Нишләп бу ислам дине каршы киләме, яисә киресенчә туры киләме? Беренчән җәмәгать шушы яңа ел бәйрәмендә бик куркыныч сәбәпләр бар аны харам кылуда. Иң беренче ул җәмәгать ширк. Ширк ул Аллаһ белән нәрсәнедер тиңдәшләү. Барыбыз да беләбез, шушы бәйрәмдә күп кешеләр Кыш бабай дип, Кыш бабай миңа моны бир дип, Кыш бабайга дугалар кылалар. Кыш бабайны Аллаһ дәрәҗәсенә куялар. Кыш бабай дип балаларга шул Кыш бабайны өйрәтәләр. Шулай сора Кыш бабайдан, син Кыш бабайдан нәрсә сорадың, нинди бүләк сорадың? Кыш бабайны чакыралар, Кыш бабай кил дип. Аны шуның кадәр кимчелексез, шуның кадәр яхшы сыйфатта күрсәтәләр. Ул яхшы дип. Бу җәмәгать бик куркыныч гөнаһ була. Хәтта ул иң зур гөнаһ булып тора. Ничек итеп Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръани Кәримдә әйтә: "Инналлаһа ла яғфиру ан юшрака бих ва яғфиру ма дуна залика лиман яша." Чынлыкта Аллаһ Субханаһу ва Тааля аңа тиңдәш кылуны гафу итми. Әмма аннан башка гөнаһларны кемгә тели гафу итә ала ди. Бу күрсәтеп тора, ширк ул иң зур гөнаһлардан булып тора. Ул Аллаһ белән тиңдәшләү. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тааля белән кемнедер яисә нәрсәдер тиңдәшләү. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръани Кәримдә әйтә: "Ва қала раббукум уд'уни астаҗиб лакум. Инналлазина ястакбируна ан ибадати саядхулуна җаһаннама дахирин." ди. Әйтә сезнең Раббыгыз ди, миннән генә сорагыз, мин сезгә бирермен ди. Кем минем шушы гыйбадәтемнән тәкәбберлек кыла, ул җәһәннәмгә керер. Җәһәннәмгә керер мәсхәрәле булып ди. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә Куръани Кәримдә әйтә: "Миннән генә сорагыз" ди. Ягъни без бер Аллаһтан гына сорарга тиешбез, һәм дуга ул гыйбадәт булып тора. Һәм хәтта галимнәр әйтәләр, Расул саллаллаһу хадисен китергәндә, "Ад-дуа хуа ал-ибада", чынлыкта дуга ул гыйбадәт булып тора. Гыйбадәтнең асылы булып тора. Ягъни иң яхшы гыйбадәтләрдән булып тора ул дуга. Бер Аллаһтан гына сорарга. Һәм аны кемгәдер башка Аллаһтан багышлау, инде ул зур ширк, Аллаһка тиңдәшләү булып тора. Шуңа күрә кызганыч, кем менә шу вакытта хәзер Кыш бабай янда, кар кызы дип, алардан сорап, ниндидер бүләкләр сорап, хәтта балаларын шушы нәрсәгә өндәү, бу иң зур гөнаһлардан булып тора җәмәгать. Без, мусульман өммәте, һәрбер пәйгамбәрләр шушы бер тәүхидкә, бер Аллаһка гыйбадәт кылырга чакырганнар. Бу кызганычка каршы бик куркыныч булып тора. Хәзерге вакытта кемнәрдер шушы менә Кыш бабайдан сорагыз, кар кызыннан сорагыз, бүләкләр нәрсә кирәк, бәхет сорагыз, бәрәкәт сорагыз дип, шулай итеп әйтүләр, бу инде җәмәгать ислам динендә иң зур гөнаһлардан кылу булып атала. Һәм икенчедән, чыршы агашын бизәп, шуның тирәли таваф кылу, әйләнү, кулга кул тутынып. Без беләбез, шушы таваф кылу ул шулай гыйбадәт булып тора. Һәм ул фақат Кәгъбә тирәли генә кылына ала. Кәгъбә, ягъни Мәккәдә безнең иң зур һәм иң беренче мусульманнарның изге мәчете. Шунда гына фақат безнең таваф кылына ала. Башка берни мәчеттә дәген, башка берни җирдә дәген таваф кылу дөрес түгел, һәм ул шулай ук Аллаһ Субханаһу ва Тааляга ширк кылу була. Ягъни без шушы менә чыршыны улылыйбыз, шушы чыршы агашын изге агач дип әйтәбез, һәм хәтта әйтәләр, кем өенә чыршы куймый, шушы чыршыны бизәми, яисә шушы бизәүенә карап, аның киләсе елда бәхете шуңа бәйле, шушы менә чыршы бизәүе белән ул менә шушы үзенең киләчәк тормышына ниндидер йогынты ясый ала дип уйлыйлар кызганычка каршы. Һәм өченчедән, ул ырым-шырымга, хөрәфәтләргә ышану. Русча суеверийларга ышану. Ничек итеп әйтәләр, ничек үткәрәбез шушы бәйрәмне, шулай ук киләсе елны дагын яшәрсең дип әйтәләр. Ягъни әгәр дәген яхшы иттереп без моны үткәрәбез икән, яхшы зур өстәлләрдә ризык белән тулган, анда хамыр белән тулган, ниндидер анда шатланып,
шушы бәйрәмне үткәрәбез икән, киләсе елда шулай рәхәттә яшәрбез дип әйтәләр. Һәм бу шушы хөрәфәтләргә ышану була. Һәм шушы кешеләр үзләренең шушы бәйрәмнәрендә ниндидер аларның эшләнергә тиешле әйберләре бар. Ниндидер эшләргә ярамый торган әйберләре бар. Ниндидер эшләсәң яхшы, эшләмәсәң инде эшләмәсәң дә ярый дигән, ягъни бу ислам динендә кебек, башка диннәрдә булган кебек, ниндидер ярый, ярамый торган шундый әмерләре дәгем бар. Бу шулай куркыныч булып тора. Ничек инде син әйтә аласың, менә чыршы куймасаң, инде бу киләсе елны бәхетсезлектә яшәрсең дип. Чөнки без беләбез, шушы менә яшерен гыйлемне фақат бер Аллаһ кына белә. Башка шушы яшерен гыйлемне бер кем дәген һәм бер нәрсә дә белми. Һәм кемдә кемне шушы ышым-шырымга ышана, ул инде кече ширккә керә. Ничек итеп Рәсүл сәлам әйткән, шушы менә ырым-шырым, тәшәүм дип атала гарәп телендә, ул ширк дип әйткән. Кемдә кем менә шушы әйберләргә ышана, кемдә кем анда әйтә, менә шушы анда өстәлдән анда кашык төшеп киттеме, кара песи үттеме, буш көянтәле кешеләр килдеме, тоз түгелдеме, булар барса бәхетсезгә. Әгәр дә кул кышыттымы, башка җир кышыттымы, бу инде хәерлеккә дип әйтүләр, бу кеше әйтә, киләчәктә сине шулай бер көтә, буй бер көтә дип, ягъни киләчәк яшерен гыйлемне мин беләм дип һәм шулай булачак дип кешеләргә шулай әйтү, яисә үзең шуңа ышану, бу шушы кече ширккә керә. Ә без беләбез, кече ширк ул инде башка гөнаһларга караганда да куркынычрак. Дүртенчедән, шушы бәйрәмдә бик күп гөнаһлар күп. Бик күп гөнаһлар кылына. Хәмер эчүнән башлана, сугышулар белән, җыр биюләр белән, зиналар белән. Шушы бәйрәмнең карап карасак, бәйрәм дип әйтү дә моны авыр. Бөтен дөнья буенча күпме зарар килә. Пожарлар чыга шу салютлар аркасында. Кешеләрнең куллары петардалар белән шартлый. Сугышып кешеләрне үтерәләр, үзләре үләләр, үзләре күпме кан коела. Әгәр дә карап карасак, шушы менә эшеп, сугышып, әрләшеп, аерылышып, бетеп, кеше шушы бәйрәм түгел, киресенчә бу куркыныч көн дип санасаң була бөтен галәм буенча карасак. Шушы хәтта статистика мәгълүматлары әйтәләр, шушы бәйрәм каникулларында дип әйтик, бик күп кеше үлеме арта. Бик күп кешеләр аяклары, куллары сыну белән больницаларга эләгәләр. Бик күп кешеләр сугышып төрмәләргә эләгәләр. Бик күп кешеләр үләләр. Бик күп аерылулар була. Шушы бәйрәм, шушы күпмедер ничә көн арасында гына. Һәм кешеләр шуны бәйрәм дип саныйлармы? Һәм шуны кешеләр бәйрәм итәләрме? Бу кызганычка каршы бик гаҗәп әмер булып тора. Һәм җәмәгать 5-дән шушы бәйрәмдә балаларга бүләк бирүләр, күңелләренә шушы бәйрәм хисен салулар, һәм шушы балалар үскәч тәгән менә шушы хисне искә төшереп, менә шулай итеп бәйрәм итәйдек дип, ул җылы ниндидер рәхәт хисләр калдыру. Бу җәмәгать шулай бик куркыныч булып тора. Ничек инде син шушы куркыныч, шушы ширк белән бәйле, шушы ислам диненнән һәм гомумән башка диннәрдән ерак булган бәйрәмгә ниндидер рәхәт хисләр салу. Кемнәрдер әйтергә мөмкин, бу насара диннәре белән бәйле дип. Юк, Айса галәйһиссәлам бу бәйрәмнәрдән бик ерак. Һәм монда әйткәнемчә, бу бәйрәмдә кыш бабайлар, чыршылар, булар берсе бер диндә дә юк иде. Һәм шулай ук безнең шушы динебез бик ерак шушы ширк бәйрәмнәреннән. Ничек итеп без беләбез, Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва сәллям шушы Мәдинәгә һиҗрә кылгач, монда яһудилар яши иде. Мәдинәдә. Һәм Рәсүлебез саллаллаһу алейһи ва сәллям һәм аның сахабәләре бер нинди яһуди бәйрәмендә дә катнашмадылар. Бер нинди яһудиләрне дә шушы бәйрәмдә кутламадылар. Хәтта шулай ук. Ягъни без хәзер менә кызганычка каршы бик куркыныч булып тора, хәзерге кешеләр шушы бәйрәмне үзләренең бәйрәм итеп кабул итәләр. Һәм менә бик куркынычлы шушы балаларга Гаит бәйрәмендә бүләк бирү юк. Гаит бәйрәмендә шушы бу безнең бөек бәйрәм дигән хис уяту юк. Аларга уеннар да үткәрүләр юк. Аларга ниндидер зур бүләкләр бирү дәген юк. Балалар шушы үсәләр, шушы гаит бәйрәмнәрендә алар уйлыйлар, шушы гаит бәйрәме ул мәчеткә төшеп, анда шул корбан шалу дип кенә уйлыйлар.
Ул нинди зур бөек бәйрәм икән хисе, шушы рәхәт, матур хисен уяту кызганычка каршы әле бездә юк. Һәм шулай ук алтынчыдан шушы бәйрәмдә бик күп исраф кылына, шул салютлар белән, чыршыларны ниндидер анда бик кыйбатлы бизәүләр белән бизәп, һәм шул чыршыларны атып бәреп, шушы агачларны юкка кисү, шушы ниндидер кыйбатлы ризыклар алып, шуңа күпмедер акча китү, шу кыйбатлы бүләкләр алу, булар барса исраф булып тора. Синең бәлки туганнарың мохтаҗ хәлдәдер. Синең бәлки якыннарың мохтаҗ хәлдәдер. Бәлки күршеләрең, бәлки мохтаҗ кешеләрне, ятим балаларны беләсеңдер. Хәтта урамда үйсез калган кешеләр, хәтта мөселман булмаса дагы, аларга булышуың күпкә хәерлерәк шушы бәйрәмдә исраф кылуга караганда. Хәтта безнең шушы ислам динен яхшы күрсеннәр өчен кешеләр. Безнең ислам дин һәр вакытта яхшылыкка, мәрхәмәтлеккә, шушы кешегә файда китерүгә төзелгән. Безнең ислам дин һәр вакытта шуларга чакыра. Карап карасак, Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва саллям нинди муамәләдә иде. Ул кеше башка диндә булса дагы, күршесе яһуди булганда дагы, үлеп ятканда, Рәсүл саллаллаһу кирип хәлен белде, авырып ятканда. Яһуди малай үлеп ятканда, Рәсүл саллаллаһу килеп, "Я малай, ла илаха илляллаһ" дип әйтеп тырышты. Ул яһуди бит, мөселман да түгел. Әмма Рәсүл тырышты. Аңа яхшылык эшләргә, аны ахирәттә коткарыр өчен. Менә бу безнең ислам динебез, җәмәгать. Шушы ислам динендә булмаган, үйсез калган кешеләргә булышуың хәерлерәк. Аларга кием алып бирепме? Аларга ашарга җылы ризык бирүме? Алар күпме сиңа рәхмәт әйтерләр иде. Һәм бәлки исламга да килерләр иде. Бәлки исламга килү сәбәпче булучы кеше син булыр идең. Сиңа әҗер савап та бәлки барыр иде. Һәм җәмәгать, bütün ислам галимнәре, 4 мәзһәб галимнәре яңа елны үткәрү, аның белән котлау харам диләр, ярамый диләр. Карап карасак, әгәрдән bütün китапларда, bütün ислам галимнәре, ягъни бу иҗмаъ дип атала, берсе дәген ярый котларга, яисә ярый үткәрергә дип әйткән бер сүздә таба алмассыз. Һәм хәтта Әбу Ханифа мәзһәбе бу сорауда ул бик катгый рәвештә әйтәләр, хәтта шу кемдә кем, шушы күфрлек белән, ширк белән, исламнан чыгаручы бәйрәм белән котлый икән, ул кеше үзе дәген күфрлеккә бата диләр. Ягъни бу шуның кадәр куркыныч икәнлеген күрсәтеп тора. Нишләп? Уйлап карагыз, җәмәгать, әгәр дә бер кеше синең әти-әниеңне, гаиләңне үтерсә, һәм шушы бәйрәмне бәйрәм итсә шу көнне, менә мин шушы көнне шушы кешеләрне үтердем, мин шулай җиңүче булдым, мин аны хәзер бәйрәм итәм. Син риза булыр идеңме? Син аңа барып котлар идеңме аны? Менә син шу бәйрәмне бәйрәм итәсең, мин сине котлыйм шушы бәйрәм белән дип. Юк, җәмәгать. Әмма ширк кылу бәйрәме, күфрлек бәйрәме, шушы кешене үтерүгә караганда да куркынычрак. Аллаһ белән кемнәдер тиңдәшләү, Аллаһ субхана ва тәгалә дәрәҗәсен төшерү, Аллаһ субхана ва тәгаләне мәсхәралау, Аллаһ белән сүгенү, Аллаһ субхана ва тәгаләгә кемнәдер ниндидер әйберне тиңдәшләү, аннан башка кемгәдер корбаннар салу, исраф итү, ул тагын да куркынычрак гөнаһ үтерүгә караганда да. Шуңа күрә без уйлап кына карыйк, җәмәгать. Шушы исламда гөнаһ булган, иң зур гөнаһ булган бәйрәмне кемдә кем үткәрә икән, син барып аны котлыйсың икән, бу инде сине гаиләңне үтергән көн белән котлаган кебек була. Хәтта аңа караганда хәтта начаррак тагын була. Һәм шулай җәмәгать, әгәр дәген сез күрсәгез, сиңа якын булган кеше, яисә берәр кеше шатлана, бер юл белән бара икән, алдында аның зур куркыныч чокыр икән, ул анда төшеп китергә мөмкин. Син, әгәр дә ул кеше өчен син кайгырсаң, әгәр дә ул кеше сиңа чыннан да якын булса, син әйтмәс идең, ярар, калдырыйм инде аны, бәйрәм итсен. Ярар инде, күңелен төшереп утырмыйм бит инде, шундый хәзер кәефе күтәренкеле. Аның кәефен хәл төшереп утырмыйм бит инде дип калдырмыйсың бит аны, әгәр дә ул сиңа якын икән. Ул бит чукырга төшеп китеп һәлак булырга мөмкин, үләргә мөмкин, имгәләнергә мөмкин. Юк, әгәр дә ул син кеше өчен кайгырасың икән, ул кеше сиңа якын икән, син тырышасың ул кешене коткарырга.
Коткарырга шу чокырга төшүгә, коткарырга имгәнүдән, үлүдән. Син барып тукта дип туктатасың аны. Һәм шулай ук шу бәйрәмдә дәген җәмәгать. Әгәр дәген безгә бу кешеләр якын икән, туганнарыбыз булсын, һәм гомумән башка кешеләр дәген, без аларга матур итеп аңлатырга тиешбез, җиткерергә тиешбез. Әрләшеп түгел, сугышып түгел, начар сүзләр әйтеп түгел, матур иттереп, туганым дип, дустым дип, якын кешеләргә, барсына дагын, гомумән барлык кешеләргә дәген шушы бәйрәмнең асылын аңлатырга. Шушы бәйрәм ул берни диннәр белән дә бәйле түгел. Ул бәйрәм ул шайтан бәйрәменә керә. Ул шушы алдан ислам динен тотучы мәҗүсилек дине белән бәйле. Һәм ул берни дин белән дәгән бәйле түгел. Һәм шулай ук Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәллям сахих хадистә әйтә: "Мән тәшәббәһә биқаумин фәһуә минһум" ди. Кем дә кем ниндидер кавымга ошарга тырыша, шушы кавым буенча нәрсәдер эшли, шушы кавым белән гомумән охшаш икән, ул кеше алардан ди. Инде ул кеше алар белән булачак. Һәм шулай ук Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәллям Бухари һәм Муслим риваят иткән хадистә әйтә: "Инна мин шаррин наси зәл ваҗхайн ди. Аллази яти хаулай биwajh ва хаулай биwajh ди." Шунлыкта иң начар кеше ди, ул шул кеше ди, 200 кеше ди. Бу кешеләргә бер йөз белән килә, башка кешеләргә инде башка йөз белән килә. Ягъни әгәр дә син хакыйкатьне белдең икән, шушы туры юл ул ислам дине икәнлеген белдең икән, Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва сәллям юлы, аның сахабалары юлы, табигиннар, зур имамнарыбыз юлы, менә бу инде туры юл икәнлеген белдең икән, нигә син бу кешеләргә аларны бу диннәр белән котлыйсың, бу бәйрәмнәре белән? Нигә син башкаларга мин мусульман дип әйтәсең, үзең шушы бәйрәмне бәйрәм итәсең, балаларыңа шуны өйрәтәсең? Безнең ислам дине һәр вакытта дагын мәрхәмәтлеккә, яхшылыкка чакыра. Ягъни әгәр дәген безнең якын тирәдә башка дин әһелләре яши икән, без аларга һәр вакытта да яхшы мөнәсәбәттә булырга тиешбез. Һәр вакытта дагын яхшы чырай күрсәтергә тиешбез. Һәр вакытта дагын яхшы мөгамәләт булырга тиеш. Бу ислам диненең, ягъни дөрес дин икәнлеген, ислам дине пак, чиста, иң яхшы диннәр икәнлеген күрсәтергә тиешбез, омтылырга тиешбез. Әмма бу көнне генә барып кешеләрне котлап йөрүп түгел, гомумән ислам динен яхшы итеп үзебезнең мөгамәләт белән күрсәтергә тиешбез. Һәм җәмәгать ахырда әйтеп китәсем килә, без җәмәгать горурланырга тиешбез үзебезнең динебез белән. Безнең шушы уйлап карасак, Советлар Союзы вакытында әбиләребез, бабайларыбыз шушы ислам динен саклап калыр өчен базларга, идән асларына төшеп намазлар укый торган булганнар. Кача-кача уразалар тота торган булганнар. Хәтта әле менә безнең әбиләр шулай дип сөйлиләр иде. Әле бу ерак китмәдек без. Алар ничек дингә нык тотыналар иде. Хәлләре авыррак булса дагын. Алар безнең кебек тәмле ашап ятмадылар. Безнең кебек көн саен матур итеп киенеп йөрмәделәр. Алар тырышып, эшләп, пешеп, авыр тормышта яшәп, ачлык булсын, шушы хәерчелек булсын, балалары күп үлеп, шушы авыр вакытта яшәп тәген ислам динендә нык тотынып яшәделәр. Нинди генә авырлыклар булмасын, чукындыру да булсын, шушы Советлар Союзы да булсын. Әмма алар диннәренә нык тотынып яшәделәр. Хәзер без, әлхәмдүлилләһ, яхшы тормышта киенгәнбез. Тамакларыбыз тук, әлхәмдүлилләһ, яхшы яшибез, яхшы машиналарда утырып йөрибез, зур илләрдә яшибез, әмма динебездән җәмәгать ерагаябыз. Әмма кем дә кем шу диннән ерагая, ул бәхетле, рәхәт тормыш белән яшәсә бу дөньяда, әмма ахирәттә аның газабы Аллаһның бик көчле була. Һәм җәмәгать кайбер кешеләр сорыйлар кайвакытны, кайчан Рамазан җитә? Апрельдәме, майдамы, июньдәме дип. Бу шулай күрсәтеп тора. Кызганычка каршы, без хәтта менә шу хиҗри календарны дагын белмәвебез күрсәтеп тора безнең дин белән бәйлегебез, бәйләнүебез, ягъни бик ерак икәнлегенә. Без шушы дин белән бик бәйле дә түгел. Әмма әгәр дәгән
карап карасак, безнең шушы әбиләр дәгән шушы хиҗри календарны белеп торалар иде. Беләләр иде кайчан Рамазан җитәсен, беләләр иде кайчан гаетләр җитәсен, һәр вакытны белеп торалар иде һәм кызганычка каршы шушы менә бу безнең ислам динебездән ерагаю ни сәбәпләрдән соң? Һәм әгәр дә гомумән алсак, безнең менә бу яшәү тормышта бөтен бәлаләр, бөтен бәла казалар, безнең менә шушы хәтта дөньяви яктан да артта калу, ул шушы ислам динебездән ерак булу, ислам динебезне өйрәнмәү һәм дини гыйлем алудан ерак булу. Гомар радиллаһу анһу әйтә: "Я гарәпләр ди, сез бик төшенкелекле халык идегез ди." Ягъни без беләбез, ул вакытта Рум империясе бар иде, фарслар бар иде, Фарси империясе, ягъни алар бик зур иде. Әмма гарәпләр аларны хәтта көчле кавемгә бик санамадылар дагы. Һәм әйтә Умар: "Аллаһ субхана ва тааля сезне күтәрде шушы дин белән ди. Шушы ислам дине, шу чиста, пак Аллаһ дине белән ди, Аллаһ сезне күтәрде ди." Без беләбез, ничек иттереп шушы ислам дине, дөрес дин шушы Фарси җирләрдә һәм шушы Рум, Византия империясе җирлегендә ничек итеп таралды һәм мусульманнар җиңүгә ирештеләр. Шунлыктан җәмәгать, әгәр дә карап карасак, шушы бөтен дөньяви дагы безнең артта калу, ул диннән ерак булуда. Әгәр дәгән карасак, шушы ислам динендә нинди генә ачылышлар булсын, шул медицина өлкәсендәме, шушы химия өлкәсендәме, аларның асылларында карап карасак, шулай гарәп галимнәре иде, мусульман галимнәре иде, астрономия булсын, физика булсын, геометриялар булсын, алгебралар булсын. Ягъни бу күрсәтми кемдә кем кызганычка каршы әйтәләр: "Синдә мулла, миндә мулла, атка печән кем сала" дип. Ягъни кемдә кем шушы дин белән шөгыльләнә икән, ул инде дөньявидан артта кала дип. Юк, җәмәгать, киресенчә. Кемдә кем шушы диндә көчле була, Аллаһ субхана тааля дөньясын да яхшы кыла һәм ахиратында дәгән яхшы кыла. Һәм ахырда әйтеп китим, шушы менә безне һәр вакытта дагы шайтан адаштырырга тырыша. Шушы туры юлдан, шушы ислам юлыннан, шушы безнең чиста, матур динебездән, пак динебездән шайтан безне адаштыра. Шуңа күрә Аллаһ субхана ва тааля безгә ныклы иман бирсен. Шушы туры юл белән барырга җиңеллек насыйп әйләсен. Аллаһ субхана ва тааля безнең барлык кылган гамәлләребезне кабул итсен. Аллаһ субхана ва тааля бездән киткән хата, кимчелекләрне гафу әйләсен, гөнаһларыбызны гафу итсен, тәүбәләребезне кабул итсен. Аллаһ субхана ва тааля безне тәүхид әһелләре, сөннәт әһелләре булып, җәннәтләргә хисапсыз керүчеләрдән булып насыйп әйләсен. Аллаһ субхана тааля безнең җирлегебезгә, безнең җәмһүриятебезгә тынычлык, иминлек бирсен. Хәвеф-хәтәрләрдән, сугыш бәлаләрдән сакласын. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.